Поехали Бургас. Татарстанның беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевка бүген 84 яшь. Казанның күргәзмәләр залындагы әлеге фото, видеоларда аның үткәне. Ул тулы бер чорны кылычлаган улуг шәхес. Аның юлы Татарстан юлы. Меня знаете, что радует? Меня радует то, что обо мне может какие-то выставки появиться. Но тут все люди, которые участвовали в тех событиях судьбоносных 90-е годы из нашей республики, все силы, и политические, и общественные, значит, весь народ же был охвачен. Вот эти люди здесь все представлены. Бу зур күргәзмәне алар Рөстәм Миңнеханов белән карыйлар. Фотосурәтләрнең байтагында да алар бергә. Республика тормышындагы мөһим мизгелләрне дә бергәләп кичерәләр. Бу үзенчәлекле фотолар белән танышырга бүген үк күп кеше килде. Кайберләренә Минтимер Шәймиев үзе экскурсия уздырды. Ул гомер буе шулай кешеләр арасында үзе белгәнне башкаларга җиткергә ашыга. Наш первый президент никогда не боялся трудностей, открытого разговора с народом. И по сей день твердо следует своим убеждениям. Рядом с ним и мы учились гражданскому мужеству, терпению, оптимизму, умению отвечать на вызовы времени. Тарихта карасаң, тарих күзлегеннән андыйлар күп булмады. Инде менә мондый авыр елларда ул бик безнең бәхет булып чыкты, ул килеп чыгу. Менә бу фотоларда 90-нчы еллар республика үсеше өчен хәл иткеч чор, декларация, конституция кабул итү, шартнама төзү. Ул елларда Минтимер Шәймиевнең зирәк сәясәте аркасында республикада милләтара, конфессияара дуслык урнаштырыла. Төрле тармакларда икътисад, мәдәният, социаль өлкә булсынмы, мөһим проектларга нигез салына. Татарстанга фундамент салган кеше ул, ныклы фундамент салган кеше. Шуңа күрә ул беренчедән төзүче. Татарстанны Татар халкын берләштереп ил төзегән кеше ул. Минтимер Шәймиев табигаты белән гади кешегә һәрчак игътибарлы. Бу фотолардан да күренә. Ул тормышка ашыра башлаган тузган торак, газлаштыру кебек социаль проектлар үз вакытында халыкның тормышын уңайлатуда хәл иткеч роль уйнады. Дистә ел элек яңарыш проекты республикада халыкларның рухи мирасын саклап калуга юл ачты. Узган ел күп телле адымнар мәктәбе төзелеп, Татарстан мәгарифендә яңа чор башланды. Әйтте дә, эшләде дә. Такой огромной воли, самообладание. Шундый зур ихтияр кешенә ия булган, үз-үзен кулда тоткан көчле башка кешене мин белмим. Әлеге сыйфатлар аны бу тормышта бөек шәхес буларак саклап калырга ярдәм итте. Дәүләт һәм халык алдындагы казанышлары өчен Минтимер Шәймиевка ил президенты указы нигезендә хезмәт герое исеме бирелде. Минтимер Шәриповичның туган ягы Әнәк авылында аңа бронзадан бюст сын куелды. Хәтерлим, авыл хуҗалыгының хайран какшау еллары иде. Нефтнең дә бәясе юк, әмма шулай була карамастан авыл хуҗалыгы республикабызның өстенлекле сәясәтендә булды. Бу дәүләт ярдәме мәсьәләсендә. Аның менә авылдан булуы, авыл тормышын, авылның фәлсәфәсен тирәннән аңлап фикер йөртүе, авылны сакларга тырышуы, ул миңа менә авыл хуҗалыгы буенча бик күп ул чорга җыелган кыенлыкларны җиңеп чыгарга уңышлы хәл итәргә мөмкинлек бирде. Минтимер Шәймиев уникальный человек. Минтимер Шәймиев уникаль кеше. Мин һәр чак әйтәм, әгәр Аллаһы Тәгалә тарафыннан үзем өчен ниндидер мөһим дәрәҗәгә лаек булганмын икән, бу беренче чиратта зак еллар Минтимер Шәймиев белән бергә эшләү нәтиҗәсе. Бу зур бәхет, зур бүләк һәм бик зур җаваплылык. 26 залга урнаштырылган 133 экранда республиканың яңа тарихындагы 30 еллык чор күрсәтелә. Монда Минтимер Шәймиевның шәхси архивындагы сирәк фотосурәтләр дә, видеоматериаллар да урын алган. Әлеге күргәзмәдә республика язмышындагы хәл иткеч вакыйгалар күрсәтелә. Менә 1991 елда Татарстан президентының вәкаләтләренә керешү тантанасы. Аларны теләгән һәркем хәзер шушы залларга килеп күрә ала. Минтимер Шәймиевның үткәне белән Татарстан кичергән вакыйгалар аша танышып була. Тут очень хорошо продумано. Главное, вот эти люди, как говорится, представлены современному поколению. Бүген Минтимер Шәймиевны бөтен республика котлый. Социаль челтәрләрдә менә шундый онлайн фото күргәзмә. Һәркемнең аның белән бәйле истәлекләре бар. Минтимер Шәймиевка булган игътибар, ихтирам бүген күргәзмә залы чикләренә генә сыймады. Бу инде шәхеснең бөеклеге һәм халыкның мәхәббәтен раслый. Фәризә Мәҗидова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов Минтимер Шәймиевне үз инстаграмында да котлады. Бергәләп эшли һәм яшик, бергә җырлап алып барык тормышны Минтимер Шәрипович дип язган ул. Һәм котлау ролига урнаштырган. Әйдәгез, аны бергәләп карыйк.
başları, sayri sanduaçları, sayri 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 sağındıra başları. Ey kalma başları, sayri sanduaçları, sayri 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 sağındıra başları. Минтимир Шәймиевне бүген туган ягы Актаныш районында да кутладылар. Һәнәк авылындагы музейга авылдашлары, мәктәп укучылары килде. Әлеге йортны Минтимир Шәймиевнең әтисе Шәрип Шәймиев сала. Татарстанның беренче президенты үскән йорт 2005 елдан бирле музей булып тора. 700 экспонатлар арасында әтисе киеп йөргән күн тужурка, шул замандагы җиһазлар, бүген дә җырлар тыңлап була торган патефон бар. Музейна узган ел 6000 кеше килеп караган. Читтән килүчеләрне беренче президентның кайда туып, ничек яшәү кызыксындырса, якташлары аның хакында барысын да белә һәм шиксез горурланалар. Кадерле Минтимир абый, сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйбыз. Һәр көнегез сөенечле хәбәрләр, шатлыклы вакыйгаларга бай булсын. Ул гомумән республика үсешендә, яшәшендә зур өлеш, тирән эз калдырган шәхесебез. Инде менә бу тагын аның сөенечлесе туган яклы кеше ул, туган ягын яратучы, ихластан яратучы кеше. Исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Киләчәктә дә үзебезнең халкыбызга әле хезмәт җимешләреннән мәхрүм итмәс дип ышанып калабыз. Әнәк авылындагы музей янәшәсендә Бабайда кунакта дип аталган парк ачылган иде. Анда беренче президентның бала чагы белән дә танышырга мөмкин. Узган ел хезмәт героена сын куелды, мәктәп укучылары якташларын шуннан котлады. Минтимир Шәрипович,